Исәнмесез барыгызга да. Кичә Фирдус Самаев белән булган хәлләрдән соң мин дә үземнең фикеремне белдертәсем килә. Әйе, бүгенге көндә андый проблема бар. Без инде хәзер ничә ай дәвамында Башкортстан Республикасындагы районнарга концертлар белән керә алмыйбыз. Көн ала алмыйбыз. Гәрчә инде 100% халыкны кертергә дигән указ чыккан булса да, һәм без менә мөрәҗәгать итәбез районнарга, көн кирәк дип, керәсебез килә дип, бездән путевый лист сорыйлар. Путевый лист кирәк дип мөрәҗәгать итәбез дә, без сезгә андый документны бирә алмыйбыз диләр. Шул ук вакытта без күреп торабыз, спорт чаралары үтеп тора һәм коллегалар гастрольләр белән йөреп торалар. Бернинди дә шикләр юк кебек. Ләкин без керә алмыйбыз. Күптән түгел генә без булдык Стәрлетамак шәһәрендә 1000 урынлык залда концерт куйдык. Бездән путевый лист сораган кеше булмады. Тиздән булырга тиеш минем Уфадагы концертлар Аллага тапшырган нәрсә булып бетер. Һәм шул ук апрель башында булырга тиеш минем Миякәдә 2 көн концерт. Анда да хәзер барырга микән, юк микән дигән сорау туа монда. Электричестволары бар микән, безне кертәчәкләрме? Без бер нәрсә дә аңламыйбыз. Бик күп сорыйлар Башкортстаннан тамашачылар. Сез нишләп безне оныттыгыз, юлдызландыгыз дип, юк кадрлар. Безнең бик киләсебез килә. Без килә алмыйбыз. Хөрмәтле җитәкчеләр, без кемгә мөрәҗәгать итәргә дә белмибез. Бәлки берәрегез безгә ярдәм итә аладыр. 18 ел буена мин Башкортстанда гастрольләр белән йөреп, мондый көнгә калганым юк иде. Мин чынлап та нәрсә эшләргә икәнен белмим һәм сәбәбен дә аңлата алмыйм. Безгә бик кызык, без сездән җавап көтәбез. Бик зур хөрмәт белән, Илсия Бәдретдинова.